Халкыбыз тарихына күзәтүне дәвам итәбез. Төрки халыклар, безнең бабаларыбыз, бары 9-12 гасырда гына оешып, татар халкына нигез салган дигән фикергә без алдагы чыгарылышларда ачыклык керттек. Ә бүген төрки халыкларның борынгы чорлардан башлап мәдәни, әдәби мирасына керешербез. Төркиләрнең, гәрчә ул вакытта төрки исем белән йөртелмәсә, Туран исем белән йөртелгән, менә анысы кызыклы. Үзләренең язулары булган. Аны инде менә фәндә Туран язу, Хун язу дип тә йөртәләр. Әлбәттә, аннан зур күләмле әсәрләр сакланмаган, аерым теге металл әйберләргә, савыт-сабаларга язылган кайбер сүзләр, гыйбарәләр бар. Һәм шунысы кызыклы, менә галимнәр аларны тикшереп, андагы сүзләрнең шушы борынгы Туран язуында, графикында язылган сүзләрнең инде төркиләрдә, шул исәптән татарларда булуын искәртәләр. Шундый мисаллары бар. Аннан тыш инде хәзер шуңа нигезләнеп, инде менә төрки ат этнонимы 5 гасырдан кулланыла башлый. Инде 6 гасырлар аралыгында, теге 6 гасырга күчкәндә яңа графика төзелә. Ул графика аны элеккеге Туран язуына да нигезләнеп, башка чыганакларга нигезләнеп, төркиләр үзләре төзи һәм аны фәндә инде рун язуы, рун графикасы дип йөртәләр. Ул гадәттә ниләр инде теге тамгалар кебек. Тамгалар менә чөй һәм менә кызыклы бит әле. Безнең татар-башкортларда теге нәселнең тамгалары килә. Һәм менә шушы инде галимнәр тикшергәннәр, шушы нәсел тамгаларының шактые элеккеге рун графикасындагы тамгалар белән туры килә. Менә бу традицияләр дәвамчанлыгын күрсәтә. Ул гадәттә өстән аска, уңнан сулга язылган. Һәм менә бу язу бездә рун язуы соңрак бирелгән исем. 10 гасырларга кадәр кулланыла ул. Һәм аны рун язуында бездә шактый гына әйберләр сакланып калган. Төркиләр Бу вакытта әйттем, теге татар дип, үзбәк дип атап, теге аерып карарга әле бик ни шартлы рәвештә генә әйтергә була. Төрки татар дип, төрки үзбәк. Анда теге гомум төрки мирасы рәвешендә бар, борынгы мирасы. Һәм анда менә рун истәлекләре, аларның шактые кабер таш язмалар рәвешендә эпитафик. Аннан тыш инде савыт-сабаларга, кыяларга язылганы бар. Соңрак, инде 9 гасырларда кәгазьдә дә языла. Һәм менә бу язуларда шунысы кызыклы, инде борынгы төркиләрнең шушы телләре ничек булган? Хәзер шушыннан аларны менә бит әле тел буенча кызыклы. Менә төрки татар теле ул теге чагыштырмача сир ни үзгәрешсез, аз үзгәреп килә. Һәм менә шунысы кызыклы, әле башка төрки халыклар арасында да татар телендә борынгы формалар күбрәк сакланган. Мәсәлән, шушы рун истәлекләрендә мондыйрак ни бар, 8 гасырга мөнәсәбәтле, мәсәлән, язмада Брин-брин мең булыр, тама-тама күл булыр. Брин-брин мең булыр, тама-тама күл булыр. Кызыклы бит. Хәзер аннан нигә күрер, тагы менә шундый язу бар. Күрер күзем күрмәстәк, белер белегем белмәстәк булды, үзем сагындым. Ягъни күрер күзем белмәс, ә, күрер күзем күрмәс, белә торган белегем белмәс булды, үзем сагындым. Ягъни кайгырдым. Бездә бит сагыну теге сагыну бераз таррак мәгънә, ә элек аның мәгънәсе булган сагыну, кайгыру. Шул мәгънә. Менә мондый мисалларны күпләп китерергә мөмкин. Саннарның күбесе шул ук, башкалар лексик состав шушы вакыттан ук килә. Һәм менә бу рум истәлекләрен алар галимнәр ныклап өйрәнгәннәр. Аны бер тәүге мәртәбә шунда ул бера онтылып тора да. 1890 елында аны Дания галиме Томсон, аннан Россиядагы теге яшәгән немец галиме Ратлов Василий Казанда да яшәп китә, алар укыйлар. Шуннан бу ачыш. Һәм менә бу язулар төрледән-төрле характерда. Аларда борынгы төркиләрнең тарихы, аларның гореф-гадәтләре, дини ышанулары, башка илләр, кавемнәр белән һәм үзара мөнәсәбәтләре, аларның мифологиясе гәүдәләнеш тапкан. Кызыклы. Бигрәк тә менә хәзер аннан теге үлгән кеше урынына, үлгән кеше исеменнән теге аларга инде кабер таш язулар куелу. Мәсәлән, Билгә каган, сигезенче, Күлтәгин, Таникүк, Аларны менә кызыклы беренче заттан алып барыла. Менә бәйт жанрында да бит безнең. Менә мин фәлән булдым, фәлән. Һәм монда да менә үлгән кеше исеменнән. Һәм аның үз авызыннан кылган гамәлләре башкалар сөйләнелә. Һәм анда теге халыктагы менә алар буенча шушы түрү яклана. Ягъни түрә халыктагы гореф-гадәтләргә игътибар ителә. Менә шушыларны тормышта сакларга кирәк. Саклаган вакытта теге ул кешеләргә теге зыян китерми. Һәм инде анда шушылай карала. Мәсәлән, инде тәң нигә каган, хөкемдар, хакимият башындагы кеше, бу инде теге илаһи рәвештә, күк тарафыннан, тәңре тарафыннан куелган. Ләкин ул түрү, халыкта гореф-гадәтләр, шушындый кануннар язылмаган кануннар белән идарә итәргә тиеш. Әгәр дә аларны үтәми икән, ул алып ташланырга тиеш. Уйгур графикасы башта рун язуы белән янәшә кулланыла. Соңрак гарәп графикасы кереп китә. Ләкин мөһим бер искәрмә. 9 гасырда уйгурлар дөньяда Кытайдан кала икенче булып, кәгазь җитештерә башлыйлар. Бу бик мөһим вакыйга була. Чөнки кәгазь җитештерү серен Кытайда гасырлар буена саклый киләләр. Кытай дәүләте, шул исәптән, кәгазь җитештерү монополиясе аркасында дөньяда озак кына алдынгы дәүләтләр рәтендә була. Ә без төрки телнең беренче энциклопедик сүзлегенә күчик. Инде 11 гасырда ук бу зур күләмле хезмәтне Мәхмүд Кашгари яза. Бу китап турында берничә Факт кына әйтеп китәм. Бу язма борынгы заман төрки диалектологиясе буенча бердән бер хезмәт. Китапта 400 дән артык мәкаль-гыйбарә китерелгән. Кайсы елда язылган соң дисәгез, хәзер белербез. Диван өлгать төрек. Ягъни диван китап туплам, өлгать тел, сүзләр. Теге Тукай да әйтә бит, тел, лөгать, гадәт вә әхлак алмашып бездә калган. Ә инде теге төрек Төрки телләре сүзлеге дип тәрҗемә ителә ул. Ул 1072-1074 елларны төзелә. Һәм инде зур күләмле китап ул. Аның менә беренче басмасы 16-18 елларны Истанбулда чыга, өч басма, өч томда чыга. Һәм моның инде авторы шушы ниләрдән Шәркый Төркестан, Көнчыгыш Төркестан дип әйтәбез, менә уйгурлар, башкалар яшәгән урында шунда яшәгән Нигә Мәхмүд Кашгари? Исемен дә Кашгар дип ала. Кашгари. Һәм инде менә бу китабында ул э, төрле телләрне белә. Аннан тыш инде гарәп телен, фарсы телен, кытай телен дә белгәнлеге хакында мәгълүматлар бар. Инде менә күптән түгел аның ние шушы 1005 елны туганлыгына шушындый ишара ясалды. 1005 елда, димәк, 1072-74 елны китабын төзегән вакытта Аңа инде теге 70-нең югары ягына чыгылган. Инде безнең ноктадан караганда, минем яшь югарыгыннан караганда, әле ул шактый яшь карала. Теге ягыннан инде. Менә шушы Мәхмүд Кашгарин Диван лүгать төрек. Менә бу шул тикле хәзинә. Әйткәнемчә, тел ягыннан да, әдәбият ягыннан, анда ни генә, тарих та бар. Мәсәлән, бездә 12 еллык теге ел хисабы бар. Куян елы, хәзер аннан барыс елы, башка елы, куй елы. Аларны аңлата, ни өчен шушылай аталган. Аннан соң географик атамалар бар. Фәлән елга, фәлән кай ни өчен шушылай аталган. Мәсәлән, Итил суы хакында. Итил суы урыс иңкүлегеннән аркып, Кыпчак даласыннан, язысыннан бара да Хазар диңгезенә коя. Хазар, Каспий диңгезен атаганнар элек. Хазар, Каспий дип. 9000 сүзгә аңлатма бирелгән. 9000 сүз күз алдына китер, төрки сүзгә. Һәм аннан шушы сүзләрдән, әле анда тарих буенча мәгълүматлар, аларына тукталмыйм. 9000 сүзгә һәм инде автор менә монда шушы материалларны нигә телне диалектлар ягыннан да аңлата. Ну, инде хәзер безнең күзлектән, мәсәлән, татар теленең диалекты, ә монда төрки теленең диалекты дип каралырга. Мәсәлән, Болгар, Каңгылы, аннан соң Ней, Кыпчак, башка, башкаларга шушыннан күрсәтелә. Мәсәлән, былай аңлата. Менә сүзләр. Бер җирдә ди казгы дип әйтәләр ди, бер җирдә кайгы, бер җирдә катгы дип әйтәләр. Мисаллар китерә. Аннан соң хәзер ниләрне? Тагы дип әйтәләр, тау дип әйтәләр. Менә чиратлашу, менә сүзләр шул ук бездәге хәзер аңлашыла торган, димәк, беренче диалектолог дип тә әйтергә мөмкин. Һәм менә шушы сүзләрне аңлатканда бу китабын ул Багдадта төгәлли. Аның инде шунысы кызыклы, гарәп телендә язылган эшләрдә мисалларны китерә, инде ул теге оригиналда да, гарәпчә дә, аларны оригиналда да китерә, төрки телдә дә. Һәм шушы тел күренешләренә иллюстрация рәвешендә автор инде бик күп ниләр китерә, мисаллар китерә. Менә аңлатмалы сүзлек бар бит бездә. Аңлатмалы сүзлек менә фәлән сүз һәм монда менә ниләрдән Тукай да шушылай, Ибраһимов та шушылай, башка әле анда Исхакыйлардан бик алмаганнар инде. Монда да шушылай китерә мисалларны. Һәм биредә менә иң беренче теге шушындый әһәмиятлесе 400 гә якын мәкаль әйтем бирелгән. 400 гә якын мәкаль әйтем. Мәсәлән, ниле, андыз булса ат үлмәс. Андыз хәзерге телдә дә ул диалектларда бар. Каты үлән булса ат үлмәс. Тегермәндә тугымыр сычкан, мин оригиналда әйтергә тырышам, күк күкрегингә курыкмас. Тегермәндә туган сычкан, менә элек бик культурлы әйткәннәр, безнең кебек т авазы белән әйтмәгәннәр, сычкан дип. Һәм аннан әле бездә элек кулланыла Хикәяте сычкан дигән бер әсәр дә бар, бик популяр була. 17-18 гасырларда 19 аны нигә Иванов белән нигә Кукляшев үзләренең хрестоматияләрен кертә. Димәк, күк күкрегеңгә курыкмас. Димәк, тавышка өйрәнгән, хәзер шушыннан инде ул теләсә нәрсәгә теге күнегә инде. Аннан таг белән таг чырашмаса да, адәм белән адәм чырашыр. Кыш кунагы ут. Кыш кунагы ут. Ут теге элегрәк бит инде шундый чатырда, тирмәдә торган, үзәгендә хәзер теге кадерләп шушыннан торган ут, учак тоткан. Менә мондый мисалларны күпләп китергә булыр иде. Менә бу мисаллар аркылы без борынгы әби-бабаларыбызның тормыш тәҗрибәсен, фәлсәфәсен, дөньяны ничек күз аллауларын инде аңлыйбыз. Аннан хәзер бу җирдә гомер агышы турында уйланулар, фәлсәфи уйланулар. Һәм менә безнең бит хәзер дә менә үткән гомер, калган хәтер, сатып алулар белән дә табыл, ничек диләр әле, табылмый дип инде. Аннан соң аккан су, ел ни белән чагыштыру, искән җил белән. Биредә дә бар. Гомер теге аккан су кеби, искән җил кеби, уйлану бар һәм шушы гомернең теге мизгелләренең кадерен белергә чакыру. Һәм аннан яшәгән вакытта шушы фәлсәфи уйланулар белән бергә яшәгән вакытта кешене рәнҗетмә. Кешегә хәзер шушына мөмкин кадәр, булдыра алган кадәр аңа ярдәм ит, аның күңелен күтәрергә тырыш. Һәм тагын бер момент бар. Менә шушындый син мал, дөньяда мал күп булыр. Башкасы хакимият булыр, ләкин син инде аларга бик кызыкма. Мал артыннан кууны хәзер автор авторлар тәнкыйтьли. Чөнки алар вакытлы. Син бу дөньядан китәсең, синең мал хәзер шушыннан башкала кала. Шуңа күрә син инде үзеңә җитәрлек кенә шушындый малны кара. Хакимияткә карата да шундый тәкъдимнәр, ниләр, тәнкыйтьләр бар. Аннан кызыклы менә анда мәхәббәт шигырьләре дә бар. Мәхәббәтсез дөнья юк бит инде ул. Элек тә, борынгы заманда да, аннан соң да, хәзер дә, киләчәктә дә ул нидер инде шул мәңгелек тема дип инде. Һәм анда менә бер шигыре бар аның, шушындыйрак ул. Ничекләр ди син килдең безгә ди. Хәзер шушыннан инде менә биек таулар, каты юллар иде ди. Һәм шушы инде җавап бирә тегесе. Менә биек таулар ди тигезләнде, каты юллар йомшарды, чөнки минем күңелем сиңа ашкынды. Менә шушы шигырьне инде, әгәр дә менә берәр җиргә әйтсәң, инде күңеле йомшара да куя. Аннан соң хәзер шушыннан тулган айдыр йөзе. Тулган ай йөзе. Ай белән чагыштыру. Аннан соң хәзер тал белән чагыштыра, каен белән чагыштыра. Тагын бит әле менә бездә теге русские березы дип әйтәләр, ул төрки дөньяда элек-электән булган. Шундый безнең хәзерге телебездә кулланылган, әдәбиятыбызда кулланылган сурәтләр. Менә бу ниләрдән Мәхмүт Кашкарыйның менә бу сүзлеге ул дөнья фәнендә бигрәк тә югары бәяләнә. Инде менә борынгы төрки чорда, хәзер мин әйтеп, монда хәзер күчә башлыйм икенче бер якка. Уйгур язуы белән безгә инде безнең борынгы төрки э, татар әби-бабаларыбызга гарәп язуы да керә башлый. Гарәп язуы инде гарәп телебездә теге җиденче туган вакытыннан ук гарәп дине сигезенче гасырларда керә башлый һәм бераздан киң таралыш таба. Һәм гарәп язуы белән, дин белән бергә гарәп язу андагы истәлекләр дә, күп кенә теге истәлекләр дә керә. Һәм шунысын да әйтим, менә урта гасырларда шушы ислам кабул ителгәннән соң гарәп дөньясы дөньяда иң алга киткән төбәк. Фән ягыннан, мәдәният яктан, икътисадый яктан, башкалар. Бу гаҗәеп алга киткән. Һәм шунысы кызыклы, менә мин боларны махсус өйрәнгән кеше, алар теге борынгы гарәпләр шушыннан ислам чорына күчкәч, үзләренекен генә түгел, ә бәлки аңа кадәрге булган Һиндстан, Кытай, антик Греция, Рим казанышларын да үзләштерәләр. Төркиләрнекен дә үзләштерәләр. Менә мин моннан бер 14 елны Этап развития тюрк-татарской античной русской литературы дигән монограф чыгарган идем. Анда махсус шушы әйберләргә игътибар иттем. Антик дөньяны, антик Греция, казанышлар Аристотельләр башкалар, аннан соң Римның теге ниләре анда, язучылары башкалар. Хәзер аларда, алар үз чиратында теге көнчыгыштан алганнар. Ләкин инде ниләрдән соң, үзләреннән соң болар инде гарәпләр, фарсыларга күчә. Күбесе әле аларның теге ниләрдә, гарәп телендә теге антик Грециянең гарәп теле аркылы килеп җитә. Менә шушы. Һәм шуңа күрә теге борынгы менә ислам цивилизациясе дигәндә, ул инде үзенә кадәр булган казанышларын алган, үзләштергән, яңа баскычка күтәргән. Шул ягыннан. Һәм аларга бераздан инде гарәпләргә кушыла фарсылар. Боларга әле мин бераздан кагылырмын. Дәүләтнең оешуы һәм үсүе өчен мәдәниятнең шактый югары дәрәҗәдә булуы бик мөһим. Без моны гел искәртеп торабыз. Ә сез унтугызынчы гасыр ахырында күренекле синолог Эдуард Паркерның Татарлар, бөек халыкның килеп чыгышы исемле китабын язып, дөнья тарихына яңа караш тудыруын белә идегезме? Нәкъ шушы хезмәте белән галим җәмгыятьтә электән килгән фикерне инкарь итә һәм татар халкы тарихына кимендә 1000 ел өсти. Паркер төрки халыкларның бик зур территорияләрдә хаким итүен, хиенну, скифлар, хунну, гуннар белән төркиләрнең бер халык булуын һәм бары тик төрле тарихи шартларында төрле исем белән аталуын исбатлый. Ә шулай да без борынгы татар әдәбиятының мәшһүр бер шәхесенә, Йосыф Баласагуни һәм аның Котадгу белек әсәренә тукталыйк. Баласагуни бер юлы галим дә, дәүләт эшлеклесе дә, шагыйрь дә булган. Ни гаҗәп, зур түрә була торып, ул әхлаки сораулар күтәргән фәлсәфи хезмәтләр дә язарга өлгергән. Ә аның иҗаты үзбәк, әзәрбайжан, татар әдәбияты үсешенә зур эз салган. Йосыф Баласагунны чыгышы буенча шул ук Шәркый Төркестан, уйгур булса кирәк, хәзерге менә Кыргызстан белән Кытай чигендә, инде әйтүләренә караганда, менә кыргыз ягында Баласагунига һәйкәл куелган дип. Якынча 1019 елны туган ул. Аннан тыш инде бу вакытларда яши, ул инде 9 гасырларда нигезләнә булса кирәк, 1212 елларга яши, Караханилар дәүләте. Зур Карахан, Урта Азиянең зур өлешен алган Караханилар дәүләтендә, менә шушы дәүләттә бу яши һәм аның менә ниләрдән әсәрен язганнан соң үзенең 1069 елны аның Богырахан бик озак итә ул, озак идарә итә. Ниләрдән? Әллә ярты гасырга якын инде шунда идарә итә. Шуның инде ярдәмчесе дә булып эшли. Аны хас хаҗиб дип йөрткәннәр. Ягъни инде Богыра хан Илик дип аталган ул. Хөкүмәт башлыгы Караханиларның инде Богыра хан булса, президент дип атасак, ә инде аның Йосыф нигә Баласагун аның премьер-министр дәрәҗәсендә. Ну, аппарат җитәкчесе дип әйтергә. Хас хаҗиб. Шуңа күрә Йосыф Баласагунины кайвакыт Йосыф Хас Хаҗиб дип тә йөртәләр. Һәм менә шушы Йосыф Баласагуни бик укымышлы һәм 1069 елны ул яза үзенең атаклы Котатку белек китабын. Котатку белек болай ул кот игелекле, бәхетле, котлы булсын. Аннан соң кот сулыш, мәсәлән, сулышың бар да кот, котың бар. Аннан соң әдгү. Котлы, әдгү, игелекле. Билик дип әйткәннәр элек китапка, белем тупламына, ягъни бәхет турында китап. Аны кайва идарә итү турында китап дип тә йөртәләр. Менә шушындый әсәрен яза. Аны инде 70 ел, 1070 еллар башына бетерә. Котатку белек. Бу китапны авторын төрки шагыйрьләрнең шахы дип атыйлар, авторын. Һәм аның бу әсәрен инде төрки дөньяда инде шах китап дип әйтәләр. Шах китап. Йосыф Баласагунлының Котатку белек әсәре зур күләмле шигъри әсәр. 14 меңгә якын шигъри юлдан тора. Бу зур китап ул хәзер шушыннан. Аның төп өлеше теге 6000 строфа 2 юллыклар, аннан соң бераз анда ниләр бар, 4 юллыклар бар кереш өлешендә. Мин бу китапны менә бер үк вакытта әхлакый дидактик, фәлсәфи, педагогик һәм менә шушындый борынгы элеккеге вакыттагы белемнәрне шигъри формада туплаган бер энциклопедия дип атар идем. Барса барам да. Һәм тагын шунысы, авторның менә шигъри куәсе, безнең бит язалар, кайвакыт инде философия, тарих, башкалар икән, ничектер аның теге сәнгати ягы җитми. Ә монда шул тикле сәнгати яктан оста итеп бирә. Аның ниләре, сүзне куллану ягыннан, башка яктан. Һәм менә бу китабын аның теге тәрбия теге ниләрдән шах китап дип юкка гына йөртмәгәннәр. Кайвакыт аңа ачыклык кертәләр инде. Бу инде бөек тәрбия әхлак китабы дип тә, белем китабы да. Авторның монда бер кызыклы ние бар инде шушыннан, ну, үзәгендә аның теге схематик рәвештә сюжет багышлаулар бирелгән, әлбәттә, элеккеге зур күләмле әсәрләрдә багышлаулар Аллага, пәйгамбәргә, аннан соң башка хөкемдарга багышлаулар. Аннан тыш инде хәзер биредә менә Көн тугды исемле патша, Илик дип йөртелә ул. Аның инде Ай тулды исемле вәзире була. Аннан тыш инде Айтулды үлгәннән соң аның улына Үгделмеш исемле улы килә һәм аннан тыш инде әңгәмәгә шушындый бар булганга канәгать булып яшәүче акыл иясе Узгырмыш. Менә шушы персонажлар төрле темаларга әңгәмә коралар. Анда нинди генә темалар юк яшәешнең, ил нинди булырга тиеш, идара нинди булырга тиеш, Аннан тыш инде теге вазыйфалары, илче нинди булырга тиеш, вәзир нинди булырга тиеш, башкалар. Һәм аннан тагын биредә һөнәрче, табиб, шагыйрь, дипломат, башкалар, башкалар. Һәм шушылар буенча фикерләр китерелә. Аннан соң бала тәрбияләү, гаилә кору, өйләнү, кияүгә чыгу, бөтенесе бар. Хәзер монда. Һәм кызыклы әле ул анда. Шагыйрь әйтә, менә ди син ди, нигә ди, эй, угылым ди, хәзер шушыннан. Синең ди, өйләнәсең килә инде ди. Ну, сайлаган вакытта ди, синең матур хатын-кызларга күзең төшә инде ди. Ләкин ди, син матурлыгыннан, тышкы матурлыгыннан бигрәк аның эчке матурлыгына кара ди. Ул ди сине ди, синең якыннарыңы, туган-тумачаларыңны хөрмәт итәрме? Әгәр дә эчке матурлыгы да була икән, нур өстенә нур дигән сүз дә гыйбарәдә бар. Ул инде ди хәзер теге нигә тагын да әйбәтрәк. Аннан тыш хәзер китапта зур урын бирелә белемлелеккә. Менә ни өчен безнең төрки татарда, безнең әби, әби бабаларыбызда шундый белемлелек куәтләнгән. Бер генә китапта да наданлыкны мактау юк. Һәм биредә дә әйтә, автор бу да, надан сүзен кайсы яктан укысаң да надан. Бу яктан укысаң да, теге яктан укысаң надан. Һәм биредә менә шушы белемлелек һәм безнең тагын шушы төрки безнең әби бабаларыбызның тормышта игътибар итсә, элек-электән менә белемгә игътибар теге мәктәпләр, уку укытуга игътибар ителү, тормышта теге, мәсәлән, Болгар чорында ук шушындый була. Аларда мәдрәсәләр, белемләр, белемлелек, китап таралган дип. Һәм биредә менә шундый белемлелекне, белемлелек ди ул әйтә, ул ди башка адәм баласын хайваннар дөньясыннан башкадан аерып тора торган сыйфат. Белемле кешедә иман да бар, белемле кешедә әхлак та бар. Белемсез икән аңа бер нәрсә дә кертеп булмый. Димәк, белемлелекне менә кешенең шушындый сыйфатын билгеләүдә беренче урынга куя. Аннан тыш хәзер белемлелектән соң хәзер куя ул сөйләшә белүне, тел. Һәм менә безнең электән үк килә ул тел, ничек булырга тиеш, ничек сөйләргә. Һәм шагыйрь әйтә, болай ди, тел ул ди читлектәге арыслан кебек. Ул авызыңнан чыгып китсә бер ди, әгәр дә урынсыз сүз икән, синең башыңны ашар ди. Әгәр дә ни икән ди, хәзер шушында урыны икән, ул сине күтәрер. Күтәргән дә тел, теге әйтәләр бит, сөйдергән дә тел, биздергән. Һәм монда шушындый ук нигә канатлы сүз бар. Хәзер анда кеше сине тел күтәрергә дә, түбән төшерергә дә юкка чыгарырга да мөмкин. Аннан соң хәзер әхлакый сыйфатларны, мәсәлән, юмартлыкны мактый. Юмартлык, гаделлек, аннан соң башка яктан шушыннан нигә түземлелек, нигә ихласлылык, шушындый сыйфатларны. Һәм аннан инде ул, мәсәлән, мөнафиклык, икейөзлек, безнең Коръәндә дә бар ул, шунда мөнафиклык, аннан соң астыртынлык, менә шушыннан башкаларга зыян, үчлелек, мондыйларны нигә тәнкыйть итә. Котатку белек башка төрки халыкларның әдәбиятына кебек безнең татар әдәбиятына да зур йогынты ясаган. Аның тәэсирен без күрәбез Кыйсса Йосыфта, Котып әсәрендә, Хисам Кәтиб, аеруча Мөхәммәдьяр һәм инде 20 йөз башында Тукай Дәрдмәндләрдә күзәтелә. Болгар дәүләте үз чорында теге шактый мәгариф, мәдәният, икътисад ягыннан алга киткән мәмләкәт. Анда әйткәнемчә менә. мәктәп мәдрәсәләренең булуы, аларда теге белем бирү, аннан тыш инде биредә нилән ислам диненең киң таралуы, шуңа мөнәсәбәттә хәзер биредә гарәп, фарсы телләрендәге китаплар шактый тарала, үзендә языла. Һәм бу чордан менә шунысы кызыклы, биредә яшә, туган, яшәгән кешеләрнең хезмәтләре, инде алар язган әйберләре мөселман дөньясында да билгеле. Алар шушы төрки телдән тыш инде нигә гарәп, фарсы телләрендә дә язалар. Мәсәлән, шундыйларның берсе Таҗетдин Болгарый, аның 1219 елны язган Әт-Тирьякыл Кәбир дигән медицина фармакологиягә багышланган хезмәте инде Шәрыкның теге зур Әбүгалисина, Ибне Сина һәм башкаларның хезмәтләре белән бергә янәшәдә күчерелеп йөри. Мондый хезмәтләр янә дә бар. Аннан бу чордан килеп җиткән менә каберташ язмалары бар. Каберташ язмаларын телне өйрәнү ягыннан мөһим. Аннан тыш анда орнамент, бизәкләр, теге сәнгатьне өйрәнү ягыннан. Аннан тагын бу чордан менә уникенче йөздә яши Давыт Сөләйман Саксыйный. Ул бик аның хакында менә шундый ул чорның күренекле кешеләренең фикерләре бар. Аның теге ни буенча, әхлак буенча, Фәлсәфә буенча башкалар язганнары бар, ләкин кызганыч ки, аларның күпчелеге инде сакланмаган. Бер өлеш хезмәтләре гарәп телендә, аларны менә соңгы вакытта инде галимнәр нинди менә бер кулъязмасын нидән табып кайтканнары аның теге Төркиядән бастырабыз дигәннәре, нәрсәдер аның теге гарәпчә язылган шундый хикәятләрен ничектер бастырган кеше күренмәде әле, ул бар. Аннан соң бу чорда теге үзләре монда яши, моннан чыкмасалар да, башка төбәктән, башка ил мәмләкәтләрдән килгән башка кавым вәкилләрен дә язганнар бар. Мәсәлән, Ибне Фатлан, аеруча Әл-Гарнаты язмалары, аннан тыш инде хәзер теге Көнбатыш Европадан анда Плано Карпининың бар я, Рубрукның ниләре, башкаларның язмалары. Һәм бу чордан инде Кисекбашны менә бу нигә Мәрҗани, кайбер галимнәр Болгар чорына нисбәт итә. Ләкин чынлыкта Кисекбаш инде ул ундүртенче-унбишенче гасырлар аралыгында язылган әсәр, халыкта киң таралган ул. Һәм моны инде менә безнең Габдрахман ага Таһирҗанов җитәкчелегендә Ялкын Әхмәтгалиева моны махсус өйрәнеп диссертация язган иде. Анда да шушы Бу әсәрнең Алтын Урда чорына нисбәтле булуы дәлилләнә. Теге инерция буенча шушыннан традиция нигезендә Болгар чоры ядкәре дип әйтү шуның белән каралган булса кирәк. Инде Болгар чорыннан безгә килеп җиткән билгеле, иң күренекле әсәр, әлбәттә, Кыйсса Йосыф, Кол Галинең Кыйсса Йосыф әсәре. Бу, бу әсәрнең авторы, аннан тыш әсәрнең үзе хакында укучылар киң катлам шактый моның буенча хәбәрдар. Һәм аның инде теге китаплары, әсәрләре басылып чыккан каткан, тәрҗемәләре бар, хезмәтләр бар. Инде моның өйрәнү буенча менә электән үк безнең килгән ул аларны өйрәнеп, боларны өйрәнүгә Шиһабетдин Мәрҗани, Ризаэтдин Фәхретдин, башкалар зур өлеш керткән. Аннан тыш безнең заманда аны инде Җәвад Алмаз өйрәнде. Фазыл Фасиев аның тәнкыйди текстларын 1983 елны бастырып чыгарды. Һәм аннан инде менә аеруча зур өлеш кертте безнең зур галим, хәзер дә арабызда ул, Нурмөхәммәт Хисамов. Аның рус телендә, татар телендә язылган хезмәтләре бар. Аннан тыш инде аның теге докторлык диссертациясе, кандидат шуңа багышланган. Һәм аны инде әсәрен хәзерге әдәби телгә тәрҗемә иткән кеше. Һәм аннан инде ул бу сюжетка үзе дә шушындый ни язган иде. Драма әсәре язган. Сәхнәдә, Тинчурин театрында булса кирәк, сәхнәдә куелды. Бу әсәрнең язылуы авторның теге тормышы, мин фәлән елда туганмын, фәлән елда үлгәнмен дип хәзерге кебек инде әйтүне билгеле түгел. Якынча аның ние шушы нисбәт ителә, туган вакыты 1183 елга. Шуңа мөнәсәбәттә инде авторның теге нидә 1983 елны тууына фәлән 700 еллык булса кирәк, шундый билгеләп тә үтелде. Аннан тыш аның Болгар белән бәйләнешле булуы, аннан Әмир ага Нәҗип аның инде теге Болгар тирәсендәге нидә яшәвен искәрткән иде. Кайберәүләр әйтә, Урта Азиядә дә укып кайткан дип, анысы да хактыр. Ләкин аның теге ни белән яшәве, теге Идел буенда, Урта Идел, Түбән Иделдә яшәве бәхәссез. Инде аннан тыш үлү вакыты хәзер инде монголлар һөҗүме вакытында үлгән дип, бу да шартлы рәвештә генә әйтелә, шул утызынчы, кырыгынчы еллар булырга мөмкин, унөченче гасырның. Инде әсәренең аның менә кулъязмаларда киң, бик киң таралган бу әсәр. Элеккеге чордан алып, аның инде нигә фәлән йөз дип әйтсәк тә, монда төгәл әйтүе дә кыен. Аннан кулъязмалары, ләкин аларның автор кулы белән язылганнары бик сакланма, юк. Аннан нигездә шул 17-18 гасырларга карый һәм моның инде менә төрле күчермәләрдә төрлечә өстәмәләр, төзәтмәләр кертелгән. Беренче тәнкыйди җыйнама текстны 1823 елларны төзи 30 имәни, ләкин ул да аерым кыскартулар ясый һәм инде Кыйсса Йосыфның тәүге басмасы 1839 елны Казанда дөнья күрә. Һәм аннан соң инде ул нигә Октябрь инкыйлабына кадәр шул 80 мәртәбәме, күпмедер инде, төгәл минем хәтерләмим хәзер, монда басылып чыга. Бездә гаҗәеп киң тара, аерым елларны утызар, кырыгар мең тираж белән. Һәм инде бу әсәрнең булмаган ни юк хәзер шушыннан өй юк. Аннан боларда шунысы кулъязмаларында төрле даталар күрсәтелә. 1212, 1215, 1219 фәлән һәм соңгысы инде 1233. Нишләргә? Монда хәзер ни бар, шушы галимнәр шушындый фикергә килгән инде, теге шартлы рәвештә туган вакытын 1183-кә кую, мондый фәндә бар ул. Һәм инде болай дип карала, беренче реакциясен, беренче редакциясен 1209 елны язып, соңгысы 1233. Шуңа күрә аның әсәренең язылуына фәлән йөз ел шушының белән дә билгеләнә. Билгеләнгәндер. Аннан соң хәзер миндә менә бер кулъязмасы бар иде, хәзер каядыр мин аны таба алмыйм соңгы вакытта. Анда 1209 ел куелган иде. Ул вакытта нишләргә? Хәзер менә шул кулъязманы инде мин теге бүлмәдән әйберләрне күчергән вакытта һич таба алмыйм ул кулъязмама. Һәм менә шушындый язылу вакыты. Аннан соң мин аны бер автор дип уйлыйм. Бер автор, чөнки әсәренең стиле бар. Аның теге зур күләмле әсәр язган вакытта теге төрле кеше бер стильне саклый бик алмый. Башыннан алып азагына кадәр бер стильдә язылган, бер менә шушындый караш, бер тым белән язылган шушы. Ә инде аның исеме хәзер Кол Гали теге Кол Галиме, әллә Мөхәммәт Галиме, без аларның инде аларын мин белмим. Бәлкем инде киләчәктә берәр нәрсә ачылыр, менә ул ягы миңа хәзергә караңгы. Әсәрнең теге каян алыну чыганак. Бит менә элегрәк шушындый бер традиция була. Өр-яңа сюжетка зур күләмле әсәрләр бик язылмый диярлек. Күпчелек менә моңа тикле нидә, фольклорда, язма әдәбиятта эшкәртелгән темаларга инде шушыннан сюжетлар, ни әсәрләр язу. Мәсәлән, бар ниләрнең Фирдәүсинең атаклы Шаһнамәсе бар. Шаһнамәнең күп сюжетлары аңа кадәр булган. Инде бөек Низами бар, аның Хәмсәсе бар, теге Азербайҗан фарсча язган Азербайҗан шагыйре. Аның Ләйлә Мәҗнүн, Хөсрәү Шириннәре, башкалар инде язылган. Нәваи хәзер шушыннан. Аңа тикле Әмир Хөсрәү Дәһләви шушындый традиция булган. Һәм менә бездә дә менә шушы традиция нигезендә хәзер инде Нигә безнең Болгар төрки татар әдәбиятында бу традиция дәвам итә. Кол Гали дә шушы традиция нигезендә эш итә. Әлбәттә, моның теге галимнәр күрсәтә аның чыганагын инде борынгы ниләрдә, мифологиядә дип. Теге семит халыкларының. Аннан инде алып кертелә мифологиядән нигә? Не, Библиягә кертелә. Аннан соң инде Коръәнгә кертелә, аның аерым сүрәсе шушыңа багышланган. Аннан соң бу сюжетка яза нидә? Әнсари дигән язучыныкы бар. Аннан соң башка берничәне менә галимнәребез санап чыккан инде аларны. Һәм менә шушыларның шуш традицияне дәвам итеп инде төрле чыганаклардан файдаланып инде нигә Кол Гали үзенең әсәрен яза. Моны тикшергән менә Габдрахман ага Таһирҗановның иң беренче моңа игътибар иткән иде ул Фирдәүси һәм Кол Гали исемле язмасында инде аның Коръәннән мул файдалануын уртак, аерымлы якларны. Һәм моны дәвам итеп инде менә Нурмөхәммәт Хисамов китабында аның шушы Коръән белән мөнәсәбәте инде бик җентекле, шушыны дәлилле итеп яктыртыла. Кол Галинең Кыйсса Йосыф, ул Йосыф китабы да, Кыйсса Йосыф та, Йосыф Зөләйха дип инде әйтү дә бар, ләкин монда Зөләйха инде теге төп урынны алып тормый. Бу инде ничек дип әйтергә, тел ягыннан әле игътибар итин. Тел ягыннан шул безнең борынгы телебез. Бездә кайвакыт инде менә татар теле менә соңыннан формалашкан, ләкин бу дөрес түгел. Татар теле элек-электән килә. Һәм Кыйсса Йосыфның теле ул инде менә 19 йөздәге иҗат иткән Шәмсетдин Зәкиләр, аннан соң инде ниләрдә 20 йөз башында аерым шагыйрьләрнең әсәрләреннән теге телләреннән аерылмый да диярлек. Шул ук тел дәвам итә яңа шартларда. Моны заманында Әмир ага Нәҗип инде раслап та чыккан иде шушы ягыннан. Аннан тыш хәзер Тел ягыннан нигә, тел стиль ягыннан сурәтлек. Менә Кыйсса Йосыфта файдаланылган теге безнең борынгы төрки традицияләр. Теге Колгалиләрдән, әнидә, Ясәвиләрдән, Баласагуныйлардан, Бакырганыйлардан килгән традицияләр файдаланылган аларында. Һәм икенче яктан анда гарәп-фарсы әдәбиятындагы шундый казанышлар файдаланылган. Һәм биредә менә бик теге мөһим инде инсаный, ягъни гуманизм, әхлакый, социаль мәсьәләләр күтәрелә. Әлбәттә, әсәрнең үзәгендә инде хөкемдар проблемасы. Элеккеге әдәбиятта ул киң таны. Хөкемдар нинди булырга тиеш? Элеккеге әдәбиятта, фольклорда башка да. Аңа төрле таләпләр куела. Һәм биредә инде менә нигә хисса не автор монда Колгали инде күрсәтә, хөкемдар ул булырга тиеш, белемле булырга тиеш, әхлаклы булырга тиеш, үрнәк булырга тиеш һәм инде ул пигамбәрләр нәселеннән булырга тиеш. Пигамбәрләр менә Йосыф кебек хәзер булырга тиеш. Һәм ул инде тормышның бөтен кыенлыкларын күреп менә шундый күтәрелергә тиеш бит. Кыйсса Йосыф, Кыйсса Йосыфта төп герой Йосыф аннан хәзер шушыннан төрмәгә дә эләгә, кол итеп тә сатыла, башка авырлыкларын һәм шушыннан соң инде дәүләт башына килә. Менә шушы ягыннан. Инде менә шундый идея. Хөкемдар. Аннан хәзер димәк гадел хөкемдар идеясы. Аннан хәзер биредә менә ни дә бар. Башка төрле кеше нинди генә гамәл кылса да, ул җавабын алырга тиеш. Әгәр дә син начарлык эшлисең икән, кем булуына булуыңа карамастан җәзасын аласың. Якуб пигамбәр кеше. Ләкин ул хәзер шуны үзенең тормышында ялгышлык та эшли. Инде Йосыф туганнан соң, Йосыфның аның кече энесе Ибн Ямин туганнан соң әниләре үлеп китә. Һәм анна аларын тәрбияләргә инде нине ала? Бер хатынны ала, бала тәрбиясе итеп. Ә тегенең яшь баласын бу сатып җибәрә. Со нигә? Башка. Шуннан теге хатын инде ах зар көлә. Ходай Тәгаләм ди, Ходаем ди, хәй илаһым ди, мине шушындый язмышка дучар иткән кешеләрне үзен шушылай итсәң иде. Һәм инде менә бераздан нигә Якуб үзенең сөйгән улыннан аерыла. Фәлән ел буе газап чигә. Һәм аннан шунысы Күпмедер еллардан соң инде шушы хатын ни белән, ни улы белән очраша. Башта ул очраша, аннан соң гына Якуб хәзер үзенең улы белән очраша. Кем булуына карамастан, шушы ягыннан. Хәзер анда теге мәхәббәт темасы да үзенчәлекле яктыртыла. Хәзер шушыннан. Һәм кеше менә шушыннан, әгәр дә гөнаһлары бар икән, тәүбә кылырга, алардан арынырга мөмкин. Ходай Тәгалә мөмкинлек бирә. Аннан хәзер туганнар арасындагы мөнәсәбәт тә, менә ни өчен теге ниләрдән ата-ана үз балаларын тигез яратырга тиеш. Әгәр дә берсен генә аера икән, ул башка туганнарында көнчелек хисләре тудыра. Мәсәлән, Якуб инде Йосыфны аеруча ярата. Бу инде калган туганнарыннан да көнчелек тудыра. Тагын моның икенче бер сәбәбен дә аңлата. Кеше менә инде бер ана белән, бер ана аның балалары белән булган вакытта андый көнчелек аз була. Ә бит монда Йосыфның агаларының хәзер ана әниләре башка, ә Йосыф белән аның энесе Ибн Яминның башка. Менә шундый төрлелек тә инде үзара аңлашылмаучылыкка китерә. Кыскасы, менә бу әсәрдә бик күп төрле инсани, әхлакый идеялар гәүдәләнеш таба. Һәм ул менә безнең халкыбызны тәрбияләүгә, бигрәк тә әхлакый, дини тәрбия бирүгә искиткеч зур бу нинең китапның файдасы зур була. Шуңа күрә ул безнең тормышыбызда, әдәбиятыбызда тирән эз калдырган, күпләп, күпләп күчерелгән. Аннан теге файдаланылган өлешләр әсәрдә, ул сюжетка язылган әсәрләр бездә дөнья кадәр. Тарихыбызга ясаган күзәтүебез бүгенгә тәмам. Күбрәк мәгълүмат белгән саен йөрәктә ничектер горурлык хисе арта. Әмма без белмәгән мәгълүмат та никадәр күп. Алга таба да сезгә тарихи ачышларны тасвирлап, дәлилле фикерләр китереп, өр-яңа темаларны күтәрергә вәгъдә итәбез. Әссәламү алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү.